Жаллат қойрағанда, ит ләззәтін тұйып қанында, черчетларға қаршы соңғы сөзіне біз әйтербіз хөкім залында. Келер ул күн, халық хөкім итер, қарар болыр кискен һәм қысқа. Қаным белән язған соңғы жырым, бу ғайыплау акты фашистқа. Жырларым сышыдып йөрәгемдә, ил кырында шәшәк атыгыз. Күпме булса сездә көч һәм ялкын, шул кадәрле җирдә акыгыз. Күпме булса сездә көч һәм ялкын, шул кадәрле җирдә акыгыз. 1944 елның 25 августында Плötzensee төрмәсендә, нәкъ менә моннан 80 ел элек, Германияның империя суды карары нигезендә Муса Җәлил һәм аның 10 көрәштәшенең башлары чабыла. Дөресрәге 11 егетебез җир шарының тынычлыгын яклар өчен башларын гильотинага салды. Бу көн бер татар халкы өчен генә түгел, фашизмга каршы сугышкан һәр халык өчен дә тетрәндергеч фаҗигале көн. Әлеге фаҗига истәлегенә без бүген Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләрен искә алу, ягъни хәтер яңарту митингына җыйналдык. Башлап сүзне Татарстан язучылар берлеге рәисе, Татарстанның халык шагыйре, Абдулла Тукай премиясе лауреаты, Татарстанның халык депутаты Ракаил Зәйдуллага бирәбез. Кадерле милләттәшләр, кунаклар, без инде озак еллар дәвамында шушы көнне 25 августта Муса Җәлилне һәм аның көрәштәшләрен искә алырга җыенабыз. Нәкъ шушы минутларда 80 ел элек аларның башы кисәгән. Әлбәттә, менә Җәлилнең бөтен иҗаты күз алдына килә. Җырларым, менә Рөстәм җырлап та үтте, җырларым сыршытып йөрәгемдә ил кырында чәчәк аттыгыз. Күпме булса сездә көч һәм ялкын, шул кадәрле җирдә хакыгыз. Чыннан да аның җырларында көч тә, ялкын да бар, киләчәккә өмет тә бар, җиңүгә ышаныч та бар, һәм шуңа күрә дә алар хәзер дә безнең йөрәгебездә. Хәзер инде шушы җыеныбызны ачып җибәрер өчен мин Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары Лейла Ринат кызы Фазлыеваны һәм мәдәният министры Ирада Хавизҗан кызы Аюпованы шунда минбәргә чакырам. Добрый день, уважаемые друзья, добрый день, уважаемые коллеги, уважаемые гости Республики Татарстан, города Казани. Сегодня 25 августа, особый день в истории Татарстана, в мировой истории. Это день одновременно трагичный и светлый. Светлый, потому что это память. А любая нация, любой народ должен помнить о всех страницах своей истории. И сегодня мы как никогда все вместе понимаем, сколь важным, сколь значимым был подвиг Мусы Джалиля, был подвиг советского народа в борьбе с фашизмом. И сегодня мы точно все собравшиеся здесь на митинге, посвященном памяти Мусы Джалиля, понимаем, как нужно быть всем вместе, как нужно жить в той всепоглощающей, всеобъемлющей любви и созидания, о которой писал Джалиль. Он призывал всех нас быть вместе, любить Родину, любить мать, любить свою семью, призывал быть всегда граждански активными. У него каждое произведение – это произведение, которое воспитывает, и это не просто слова человека-патриота, а это слова человека-учителя для каждого из нас. Сегодня вместе с нами дочь, внучка, правнучка, и важно, что мы опять все вместе в День памяти, в День Джалиля. Спасибо. Хәерле көн, хөрмәтле Чулпан ханым, хөрмәтле Җәлилләр туганнары, хөрмәтле милләттәшләр. Батырлык ул
ул мәңгелеккә, ул үлемсез. Я уверена, что пока мы живы, пока мы помним подвиг джалилевцев, он будет жить вместе с нами. И это было время, час истины для нашего народа. Мы знаем, что многие из тех, кто погиб 80 лет назад, в этот день были казнены, в этот день, у них был выбор. Они могли остаться, жить, получить бронь, но они выбирали путь защиты своей Родины. Я искренне благодарю всех тех, кто сегодня пришел, кто пришел возложить цветы. Искренне благодарю всех тех людей, кто сохраняет память о подвиге Мусы Джалиля, о подвиге джалилевцев, о подвиге всех наших героев, отдавших жизнь ради земли своей, ради Отечества. И уверена, что пока мы помним, мы живы. Безнен киләчәге була. Рәхмәт сезгә, барыгызга, уңышлар сезгә. Гадәттәгечә бу көнне безнең арабызда хөрмәтле кунагыбыз Муса Җәлилнең кызы Чулпан ханым да бар. Ул әтисенең истәлеген мәңгеләштерү юлында озак еллар зур эшчәнлек алып бара. Олы ихтирам белән Чулпан Җәлил кызын сәхнәгә чакырабыз. Добрый день, дорогие друзья! Сегодня, как и много десятилетий, мы приходим сюда, на эту прекрасную площадь, к этому древнему, замечательному Кремлю. И здесь, город, который так любил мой отец. И вспоминаем всегда в эти трагические дни их беспримерный подвиг, их потрясающее чувство чести и чувство любви к родине. Я всегда в этот день, не только тут, но это самое трагичное место на земле, наверное, это место Плёцензее, которое находится в Германии, где были казнены наши 11 героев. Я была там трижды. Первый раз мы были с моей мамой, еще тогда, когда был Западный Берлин. И там еще было типа какой-то конструкции, оставшейся от гильотины. Потом я была дважды, я вам не могу передать то ужасное чувство вот этого каменного мешка, каменного сарая, в котором сейчас это мемориал, в котором в середине только бронзовый венок, а все равно ты стоишь и чувствуешь, как и вот это мистическое что-то, но ты чувствуешь, как идут 11 наших героев, и по свидетельству тех, кто присутствовал на казни, что они тихо поют татарскую народную песню. И я всегда в этот день переношусь и туда. У нас нет могил, которым можно поклониться, но зато есть Казань, есть этот Кремль, и есть эти люди, которые пришли сюда. И я благодарна всем за то, что приходите. И я надеюсь, что еще многие поколения будут помнить об этом и приходить сюда. И должна сказать, что в последнее время память как-то оживает, потому что сейчас вот прошло 3 спектакля папиного друга, выдающегося композитора Жиганова Муса Джалиль в татарском театре оперы и балета. И потрясающая работа музея квартиры, в которой мы провели с моей семьей лучшие мои детские годы. И сейчас я хочу еще сказать, что я очень благодарна моей дочери, внучке Муса Джалиль, которая сделала замечательный проект, фестиваль памяти своего деда, поэта и музыка, который уже покорил многие города Татарстана. Это проект, в котором участвуют юные музыканты и юные чтецы, и они читают стихи Джалиля, и звучит музыка, которую он так любил. И сегодня, как стало уже традицией, вот уже вечером будет в центральном большом концертном зале имени Сайдашева будет вот такой концерт. Так что
будем помнить и будем передавать нашим наследникам все то, что мы знаем, и все то, что мы чтим. В этом наша гордость и наша честь. Спасибо. Рахмат сізге. Чаллы шәһәренең Мулла Нур Вахитов исемендәге 2нче гимназия укучысы, Бөтен дөнья татар конгрессының Җәлил укулары дипломанты, Чаллы шәһәренең Кызыл Ромашка ярышының даими җиңүчесе Луиза Гафиятова. Муса Җәлил. Юллар. Юллар, юллар. Мине туган йорттан айырып, ерак алып киттегез. Җитәр инде. Озак кунак булдым. Хәзер кире өйгә илтегез. Бик сагындым таныш кырларымны, урманымны, күпер башымны. Бик сагындым мине үзлеп сөйгән нечкә билем, кара кашымны. Көн яңгырлы иде мин киткәндә. Карап калды боегып сердәшем. Юешләтте аның керфекләрен. Яңгыр түгел, назлы күз яшы. Шитендә соң шиткә киткән чакта ярты җаның калса üzülеп. Ярый әле сөю белән бергә. Бар дөньяда кырыш түземлек. Юллар, юллар. Сез бит барыгызда менә шундый каты, аяусыз. Әйтегез, кемнәр үтте сездән? Салындыгыз башлап, каян сез? Минем кебек кайсы шашкын йөрәк беренче кат шуннан атлады? Кемне шулай өмид дәртләндереп, еракларга илтеп ташлады? Беләм, дәртләр ташый. Безне шулай яшьлек куша кыдырып йөрергә. Сезне юллар, аяк изе түгел, йөрәк хисе салган бу җиргә. Кая гына ләкин китсәк тә без, сукбайлыкка яшьли салышып, шул юллардан кире алып кайта. Туган йортка йөрәк сагышы. Юллар, юллар. Мине илкәемнән айырып ерак алып киттегез. Яңа дәртләр, яңа хисләр белән сөйгәнемә кире илтегез. Хәерле көн, газиз милләттәшләр, әлеге җыенда катнашучылар. Әлбәттә, герой шагыйрь Муса Җәлил һәм кормашчы җәлилчеләрнең искә алу чаралары бүген татарның мәркәзе Казанда гына түгел. Аларның тормыш сукмаклары белән бәйле булган тормыштагы эзләнүләрне һәм гомумән тормыш штаблары белән бәйле булган туган як җирлекләрендә дә әлеге бүгенге көндә искә алу чаралары уза. Аларның исемнәрен мәңгеләштерү бер яисә тантаналы рәвештә узган чаралар белән генә бәйле түгел. Ул излекле рәвештә, даими рәвештә алып барыла. Соңгы арада гына, соңгы елларда гына без Свердловск өлкәсенең Екатеринбург, Серов шәһәрләрендә, Бөтен Россия татарлар Сабантуй кысаларының Пермь краеның Барда җирлегендә һәм Санкт-Петербург шәһәренең Калинин районында хәтта аның исемендәге мәктәпне дә аның мәңгеләштерү исемен яңгыратып шулай ук тапшырдык. Чит илләргә килгән вакытта соңгы арада менә Казакъстанның, безнең Кокшетау, Кыргызстанның Бишкек җирлекләрендә буслар ачылды. Хәтта Астрахандагы Караб исемендә, Муса Җәлил исемендә исеме белән илләребезне гизә. Әлбәттә, ул эш давамлы һәм Бөтен дөнья татар конгрессы белән берлектә, Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы һәм Татарстан Республикасының язучылар берлеге белән берлектә 11 проект, 11 батыр проектын башлап җибәрдек. Менә әлеге безнең Луиза кызыбыз, ул бит халыкара Җәлил укулары бәйгесенең эш нәтиҗәсе. 40 меңнән артык катнашучы. Безнең Чулпан Мусеевна әлеге чараларда һәр вакыт катнашып, үзенең хис кичерешләрен белдерә. Менә 11 проект дигән вакытта, 11 батыр дигән проектта безнең Ләбиб Лерон, Вахит Имамов, Рөстәм Галиуллин һәм гомумән журналистларыбыз Бөтен дөнья татар конгрессының хезмәткәре белән берлектә 11 батырның кормашчы җәлилчеләрнең туган җирлекләренә барып, аларның тормыш, гомумән аларның исемнәрен яңадан калкытып чыгару, мәңгеләштерү, әле күләгәдә калган фактларны
бигрәк тә безнең яшь буынга җиткерү мәсьәләсендә бу эш алып барыла. Бу эшне әлбәттә без дәвам итәчәкбез. Аларның шигырьләрендә, иҗатларында ялкын, өмет чаткысы. Алар безнең өчен мәңгелек. Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләре берсеннән-берсе батыр, берсеннән-берсе туган илләрен нык яратучы, берсеннән-берсе фашистларны күрә алмаучы кешеләр булган. Әйе, фашистлар судауларның башларын кисәргә хөкем иткән, әмма алар биргән антларына үлгәндә дә тугры калган. Аларның үлеменә шаһид булган бер алман рухание соңыннан татарлар елмаеп үлделәр дип искә төшергән. Әйе, алар фашист илбасарларын җиңеп, халкыбызның намусын саклап калып, япь-яшь килеш безнең бүгенге көнебез хакына батырларча һәлак булдылар. Алар халкыбызның 11 газиз улы. 25 яшьлек Гайнан Курмаш, Актүбә, Казакстан. 28 яшьлек Фуат Сәйфелмөлеков, Ташкент, Үзбәкстан. 36 яшьлек Абдулла Алиш, Күйек, Татарстан. 31 яшьлек Фуат Булатов, Мәләвез, Башкортстан. 38 яшьлек Муса Җәлил, Мустафа, Оренбург. 37 яшьлек Гариф Шабаев, Иске Турай, Башкортстан. 29 яшьлек Әхмәт Симаев, Усть-Рахмановка, Пенза. 28 яшьлек Абдулла Баттал, Зур Тигәнәле, Татарстан. 28 яшьлек Зиннәт Хәсәнов, Иске Кәшер, Татарстан. 26 яшьлек Әхәт Атнашев, Петропавловск, Казакстан. Һәм 26 яшьлек Сәлим Бухаровларның, Башкортстанның Миякә районыннан. Соңгы минутларынача рухлары сынмый, барысы да горур кала. Без илебезгә җиңү көнен якынайту юлында башларын салган ватандашларыбызны тирән сагыш белән искә алабыз, онытмыйбыз. Аларның үлемсез батырлыгы алдында баш иеп, сугыш корбаннарын искә алып, 1 минутлык тынлык игълан ителә. Рәхмәт. 11 батыр, 11 каһарман. Әле аның тагын берсе бар. Рәхим Саттар. Аны да онытмаска кирәк. Минем инде шәхсән үземнең күптәнге хыялым, монда бер урында Рәхим Саттарга да урын куелар дип өметләнәм. 11 батыр турында сүз алып барганда, мин монда инде каләмдәшләрем Вахит Имамов һәм Рөстәм Галиуллин исеменнән, шулай ук сәфәрләрдә безнең белән йөргән Разил Зиннәтуллин исеменнән дә сөйлим. Без сөйнәбез, безнең Җәлилебез онытылмый, аңа һәр даим һәйкәлләр куелып тора, Аллага шөкер. Бу бик күркәм эш гамәл. Ләкин без инде аның көрәштәшләренең дә искә алынуын һәм аларга да мәңгеләштерү йөзеннән нинди дә булса эшләр эшләнүен теләп йөрибез. Булдык Әхмәт Симаевның туган ягы Мордовиядә. Анда Иске Синдрау мәктәбендә истәлек тактасыннан кала һәм музейдагы Совет заманынан калган кайбер экспонатлардан калган әйберләр әллә ни юк. Безнең инде күрәсебез килә анда бюст, яңартылган мемориал такта, шулай ук Мәләвездә Фуат Булатовка истәлек тактасы, бюст булуын телибез. Үзебезнең Зур Тигәнәледә Абдулла Батталга Аллага шөкер мәктәпкә исем бирелгән, ләкин анда да шулай зур бюст булуын телибез. Ләкин әле шуның белән генә эш бетми. Менә шушындый күркәм батыр, 11 батырның да һәрбер төбәктә, менә шушы 11 каһарманның төбәгендә аның шушындый мемориал истәлекләр булырга тиеш. Бу Сарман районының Иске Кәшер авылында, Зиннәт Хәсәнов авылында бар моның бер мисалы. Алла бирсә, шушындый мисаллар калган 10 төбәктә дә булса иде дигән теләк белән янабыз. Ул шулай булыр да. Безнең максатыбыз, теләгебез менә бүгенге шикелле монда бер 50-40 кеше генә түгел, бәлки менә бу мәйдан тулып торырга тиешле. Киләсе елга җиңүнең 90 еллыгы һәм инде бу миңа калса безнең менә бу мәйданда без Тили Күпер булуын телибез. Тили Күпер менә шушы экран, зур экран булыр дип фаразлана. Әгәр дә барып чыкса, менә шушы каһарманнар туган төбәкләрдә шушы Тили Күпер аша элемтәләр булдыру. Һәрбер төбәктә Җәлилнең туган авылы Мустафада да
Шулай ук Саранск якларында, Иске Синдрау авылларында, Мордовиядә, Башкортстанда, Казакстанда, Үзбәкстанда да менә шушы бер көнле шушы мәйдан тулып торган вакытта телекүпер булуын телибез. Һәм ул даими дәвам итүен киләсе елларда да, алдагы елларда да. Һәм шул ук вакытта әле бу эш бер елдан бер елга гына калырга тиеш түгел, чөнки безнең менә бу каһарманнарыбызның туган еллары бар. Менә шушы алар туган көннәре бар. Шушы туган көннәре, туган айларында да һәр даим искә алынып торырга тиеш. Һәм шушы 11 төбәктә җанлы рәвештә бер-берсе белән аралашып торырга тиеш дигән фикердә торабыз, хыялланып яшибез. Инде килеп сүземне шигырь белән дәвам итәм. Җәлишеләрне уйлап дип атала. Бүген дөресрәге кичә анда Вахит Имамовның гәзите дип әйтгәндә безнең Мәдәни җомга гәзите чыкты, укырсыз, анда тулайым менә шушы җәлишеләргә багышланган язмалар, материаллар, шигырьләр урын алган. Шулай ук безнең Мирас журналында да җәлишеләргә багышланган язмалар. Соңгы җырым Палач балтасына башны куйган килеш языла Муса Җәлил шигыреннән. Гильотинмы кисәр газиз башны Абдулла Али шигыреннән. Йөрәк өчен көрәш давылында янә бер хат язам үзеңә Гайнан Кырмаш шигыреннән. Ахры инде үләрмен дә илем, күрми синең азат булганың Әхмәт Симаев шигыреннән. Бар кайгымны онтып, мин дә элек кочагында йөздем иденнең Абдулла Баттал шигыреннән. Еллар башка, чырлар бүтән, заман шул ук заман, дөньяларда ырыш бара, кырылыш бара һаман. Анда сугыш, монда ырыш, һич тынгы юк халыкка, ничә еллар йодрык тинәп, каршы бара таныкка. Җәлилчеләр башын салган, кемнәр бәхете өчен, кемнәр көрәш алып бара патша тәхете өчен. Кемнәр ул бәләкәй халык, кемнәр ул өстен кавем, кем өчен дип башын сала бу халык мискинкәем. Дөньяларда ырыш бара, максат кайда да бер, кемгә тәхет, кемгә бәхет, бәхет кайлардадыр. Чырлар башка, еллар бүтән, заман шул ук заман. Баш очында үткен балта эленеп тора һаман. Рәхмәт. Бу туфрак тибәдер шикелле учымда. Бу туфрак сулыдыр шикелле учымда. Кемнәрнең кочаклап үзене җан бирүен тыңла дип сөйлидер шушында. Мин аның тавышын ишетәм, колагым томалап китсәм дә 1000 чакрым еракка. Ул дәшә үртәлеп, мәрхәмәт сорап та, ул дәшә ярлыкау сорап та. Ул сыза күкрәген, ул суза йөрәген, сулкылдый кан саркып ярасы, әфсенләп кайтара. Кайларга китсәм дә, мин аның арналган баласы. Мин ятам кочаклап, сыйпыймын, һәм килим әбием киләгән көйләрне, һәм килим әнием киләгән көйләрне, йымылып төзәлсен җиләре. Мин килим нәселем бәллүен юатып, белсәм дә коткара алмавым җәбердән, табымнар уза җил кубарып хәтердән, мин сорыйм мәрхәмәт, ярлыкау Тәңредән. Маңгаем трим дә каберләр өстенә, мин килим нәселем бәллүен җай гына, һәм килеп сыена тереләр, үлеләр, һәм күктән саркыла май булып ай гына. Итибә туфрагым, итибә сулкылдап, и үрли табаннан тамырлар буйлатып, суты да, уты да, коты да. Мин аңлыйм, ул котны булмавын югалтып. Мәрәсим кичәсе быел гаилә елы, югары кыйммәтләр тәрбиянең асыл сыйфатларын туплаган татар гаиләсе елы. Бездә хәзер һәр гаиләдә Муса Җәлилнең, башка җәлишеләрнең китаплары булырга тиеш. Һәм әлбәттә алар балалар тарафыннан, яшьләр тарафыннан укылырга тиеш. Һәйкәлләре булган шикелле, китаплары да шулай, ил буенча, дөнья буенча гисен иде. Шундый кичәдән бер газәл шигырь. Әниле, кызлы,
Қолфақлы бұл икеу шиғри бәйгіге келген, жеңген екен. Әнкесі Жәлилне сөйлей, язмышын güzel затта ең тирен онлау екен. Кызы, жеміші, ғашиқ еш Мусаға, ғайләмі ештен зәуқлі еткен, һәм мүкіббән алар Тукай, Жәлилге, классикларға бүгін бізме, кем жеткен, ұқырларны бір күн шулай ғаташны, бізді яздық өсе, яндық, ғұмірлер өткен. Әнилі қызлы ұқилар Жәлилне, дұға бұл, туған тілде, дүния ишетсәң екен, Жәлил Құрбашлар бәйрәме бұл күнде туған тіліне, туған иш итсәң екен, дүния сиңа дұға бұл. Радиф Латаш. Руководитель литературного объединения «Крылатская», город Москва, Ирина Каргина. Добрый день, дорогие друзья! Я представляю литературное объединение «Крылатское», город Москва. Мы приехали специально сегодня в Казань, чтобы принять участие в памятной встрече в музее Мусы Джалиля и здесь, у памятника выдающемуся человеку, сыну великой нашей страны, Советского Союза и так далее. Так получилось, я узнала совершенно недавно об этом, из выступления по радио Чулпан Мусеевны, что Муса Мустафович был в лагере в Устрау, в лагере для военнопленных в Устрау, и там он проходил обучение в школе диверсантов и пропагандистов. Я привезла документы, в которых значится, что в это же самое время в этой школе был и мой дедушка. Они были в одной школе диверсантов и пропагандистов. Но дальше пути их разошлись, и дедушка попал в другую организацию. Там на него вышла разведка, и он до конца войны работал на нашу разведку. И потом вернулся на родину уже спустя много лет. Но это так коротко. Вот такая общность, что соединяет мою семью и семью Мусы Джалиля. Муса Джалиль, поэт, герой Советского Союза и высшей премии в стране лауреат. Пусть и посмертно, не в обиде муза, герой достойный званий и наград. Поэт, герой Советского Союза. Поэтов много, но герой лишь он. Была с ним в казематских стенах муза, покуда не был жизни он лишен. Не продал совести, и честь кристально чистой он сохранил наперекор фашистам. И непреклонность, как всей жизни стиль. Муса Залилов, наш поэт Джалиль. И в Плёцензее, где стоит машинка с позорной славой на Европе грузом, шагнул он к ней без страха и заминки. Поэт, герой Советского Союза. Еще с ним 10 истинных героев, без страха, вину без страха взявших на себя. А моабитские тетради люди скроют и донесут нам свет его огня. Теперь их знают все, они бессмертны, читают их на разных языках. Стихи, рожденные в капкане лютой смерти и победившие, бесценные в веках. Не дрогнула его стальная муза, забвения Мусе Джалилю нет. Поэт, герой Советского Союза, да ведь таким и должен быть поэт. А в опере Джалиль момент аккордный, на лавочке там, сидят там дочь и мать, читают драгоценную тетрадь,
Он возвращается в своих стихах свободный, и ложь теперь вокруг него не бродит. Вбегает радостный советский капитан, и в жизнь уверенно втроем они уходят: Муса, Амина и счастливая Чулпан. İndim minnikençe mertebe Basırlar kitabın aktardım Üpeme yav soğuşlar arkalı Şihip şıkkansın vatanım Ses kaysı halıktan değseler Batırlar kitabın aktardı Batırlar utlarga girdiler Digi sen bulsan di, digi sen bulsan di, digi sen bulsan di, vatanı. Digi sen bulsan di, digi sen bulsan di, digi sen bulsan di, vatanı. İlimnin hujası bulganıga, Şirgenip basıp atladı Kişiler küterdi vatanını Kişini küterdi vatanı Ses kaysı halıktan değseler Batırlar utlarga girdiler Digi sen bulsan di, digi sen bulsan di, digi sen bulsan di, vatanım Digi sen bulsan di, digi sen bulsan di, digi sen bulsan di, vatanım